2008 ел Әстерханда федераль сабантуй. Бу инде Казан үткәрә, һәрбер Рәсәй төбәгендә һәр ел бит инде бик зур сабантуй, Казанның йөзен күрсәтәбез бөтен Татарстанның, бөтен дөньяга, бик күп бөтен Рәсәй җыела бит инде монда. Шунда инде Салават абый мине алырга булды. Ул ничектер килеп чыкты, көрәшләр эзләп йөриләрме, мин инде Салават абыйга ярты елдан соң урга кердем бит инде. Салават абый килде, син көрәшәсең бит әле, әйтәм, давай пойдешь со мной. Все хорошо. И әйтәм бит, матур итеп киенергә куштылар. Чартерный рейс белән инде иртәнге 4тә аэропортта очрашабыз, бөтенебез бергәләп. Бөтенебезгә спортсменнарга спорт киемнәрен көрәшә торган аерым бер сумка. Үзегез матур итеп киенегез. Шулай ук артистларга да костюмнар вешалкада. Мондый киемнәрдә матур костюмнар булырга тиеш. Самолеттан төшүгә матур итеп менә Казанны күрсәтерлек итеп төшәргә тиеш инде без. Ярар, аңладык. Апа, аэропортта барыбыз да җыелды, матур гына торабыз. Бөтенесе киенгән. И сәхнәдәге кебек обязательно иң соңгы Салават абый килеп керә бит инде. Инде самолетка гына китәргә вакыт җитте. Салават абый керә башта инде Альфредлар, баяннары белән бер шатыр. И Салават соңгы керә. Бер шортиктан гына. Үз иртәнгәдер дилеме, нәрсәдә уянган, шуңарда килгән. Илдә, нәрсә өчен яратам менә, безнең бик күп шәхесләребез бит инде Салават абыйга килгәндә, аның бер кайчанда сүз артыннан кисәгә керми. Бөтен халык шаккатып карап тора, менә без костюмнар тоткан бит инде, акайып тора Салаватка. Бөтен аэропорт тора Салават. Я не понял. Сез нәрсә, Себергә җыенасыз түле? Билеште Әстерханга җыенам ди. Ярар, анда инде берсе түзмәде, акырып та җибәрде. Салават, сөйләнгәнче лучше җырлап җибәр әле ди. Салават иренмәде бирылды. Слушай, туган, җырламыйча гына җибәрәмме соң ди. Шулай иттереп утырдык самолетка, әйбәт кенә очтык, әйбәт кенә төштек, җырчылар инде сәхнәгә китте, мин киттем келәмгә көрәшергә. Әйбәт кенә көрәшәм, беренче бәйгене җиңдем, икенче бәйгене җиңдем, өченче бәйгедә күрсәттеләр Казанның кайсы якта икәнен. Нормально, торабыз инде. Аннары соң менә полуфинал анда инде мин 3-4 көрәшкәндә генә. Тегендә судьялар әйтә, борец из Казани берет тайм-аут диләр. Мин кая, мин тренерсыз килгән бит, кем минем өчен тайм-аут алды? Борылып карасам, Салават тора. И сюда. Сөлге кулда. Анна бардым, әйтәм, да Салават абый. Чечен малай белән көрәшә, гәл дәйсте. Чечнядан Чечен Астрхан өчен көрәшә. Бу ни? Бу малай бик кыргый. Bütün sözünü diyorlar. Yanında oturam görüşemez diye. Ne? Давай ne? Neyse ben de vals deyip yürüyorsun. Давай görüş normaline. Ne? Un yağına kırdı. Ne prava? Un yağına kırdı. Вперед namaz uha dediğinde. Мәйтәм Салават абый, каян да уң ягына керәсең мәйтәм, андагы корпус мәйтәм бик каты, анда невозможно мәйтәм, никак уң ягына кергән. Да. Ну тогда сулга ди. Мәйтәм Салават абый мәйтәм, ни уңга, ни сулга мен әйтәм, аның шкаф, корпус мәйтәм, ни туда, ни сюда. Ни туда, ни сюда. Тогда уртага ди. Уртага кереп, менә атып кешкә җиңеп чыктым. Зур микроволновка бирделәр. Әле зур микроволновканы һаман куймаган, матур гына саклап тотабыз. Бу микроволновканы хәзер автобуска хәзер илтергә кирәк бит. Автобус мәйданның тышында зур мәйдан бит, федераль сабантуй. Bütün артистларның костюмнары бар. Бер Салаватны гына ташыйлар. Аңарда бер юк, моңа әйтәлмим бит, мин алып керешәле микроволновканы дип. Ну мәңге онытмыйм, менә шул иң яхшы чакларыдыр булгандыр минем өчен Салават абыйның. Килде, давай. Бергә көрәштек, бергә алып кайтабыз ди. Әйтәм,